Сәлем, дуслар, сәлем, татар яшьләре. Бүгенге чыгарылышыбыз бер дә гадәти түгел, чөнки бүген мин сезне ак пароходта сәфәргә чакырам. Бу 28-нче татар яшьләре көннәре. Җир шарының төрле нуктасына сибелеп яшәүче татар яшьләреннән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. 23 июль. Татарның йөрәге Казанга 34 төбәктән 150 делегат 28-нче тапкыр үткәрелүче татар яшьләре көннәренә җыелды. Җыелуның максаты Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче татар яшьләре арасында милли кыйммәтләрне пропагандалау, үстерү, туган телгә һәм халкыбыз тарихына кызыксыну яту. Менә быел да яшьләр 5 көн һәм 5 төн Идел буйлап сәяхәт итте һәм татарлар үз исемен калдырган шәһәрләрдә тукталыш ясады. Әмин ул арада кулыма микрофон тотып, яшьләр белән якыннанрак танышырга киттем. Әмма каютада берәүне дә таба алмадым. Кайда соң алар? Тизрәк гармун тавышы яңраган якка борылдым. Татар яшьләре ничек танышасын белә шул. Дуслык күперләрен сузарга һәр кемгә таныш бер җыр җитә. Дуслар, әйдәгез җырлыйк әле. Әйдәгез. Татар яшьләре көннәренең беренче көне төбәк делегатларының үзара танышуы белән истә калды. Сувенир бүләкләр тапшырылды, яраткан җырлар башкарылды. Татар яшьләре көннәрендә беренче тапкырмы? Беренче тапкыр. Кайлардан килдегез? Төмән шәһәреннән. Менә бүген ничә кеше белән танышып өлгердең? Ну, кайдадыр 12-15 кеше белән точно таныштым. Без бүген чыгышны әзерләдек. Безнең Екатеринбург шәһәреннән татарларыбызны. Татарлар белән таныштырабыз. Ничә делегат килде гомумән? Безнең 13 ничә безнең? 13 кеше. Аяк атлады. Бу көнебез тагын да продуктивырак, тагын да күңеллерәк мажараларга бай булсын дип теләп калабыз. Шунысын искәртеп узык, Россия төбәкләре һәм чит илләрдә бүгенгесе көндә йөзләгән татар оешмалары эшләп килә. Алар ел дәвамында татар телен, тарихын, мәдәниятен яктырткан проектларны чыныга ашыра. Мин дә актив яшьләребез белән аралашып алдым. Безнең Башкортстандә әлегә вакытта шундый оешма бетте, әлегә вакытта яшьләрнеке. Әлбәттә, әлегә вакытта калган кешеләр үзләре эшләргә тырыша. Шунда бар бездә татарча квартирник, шуннан соң районларга йөрибез, балалар йортына. Анда сират калган балалар гына шунда спектакльләр куябыз, яңа елны барган идек, шулай. Җыелышабыз, дәшәләр эшәбез, һәм менә безнең представительствода бар көннәр, кашан татар теле дәресләре алып баралар. Ә нинди булса проектлар эшлисезме менә татар яшьләре җыелып, Санкт-Петербург яшьләре җыелып? Эшлибез, менә әйткәнемчә, анда квестлар узабыз. Шул квестлар татарның теге милләтнең турында сөйлибез. Менә анда бар безнең Тукайның памятнигі. Мені қазір тағым памятниклар ашыла, қазір қамынан шыл памятниклар білен бірге бәйленген квестларына ұзабыз. Тотар яшьләре Самарға келіп түшті, бірді бізні көңілі программы күті. Самара бізні шыл қадар жылы қоршалды. Җырлап биеп алганнан соң без Самар шәһәренең бердән-бер татар мәктәбенә юл алдык. Мәктәпкә исемне Яктылык дип биргәннәр, чөнки биредә татар яшьләре үз телләрендә аралаша. Укытучы апа буйлары да татарлар.
Самарда яшәүче милләттәшләребез татар яшьләре көннәре делегатларына күренекле шагыйрь һәм рәссам Гакыл Сагыйровның иҗаты турында сөйләде. Без Самарда Яктылык мәктәбеннән бик кайнар сәлам. Безнең мәктәбездә без татарча сөйләшергә өйрәнәбез һәм дәресләргә йөрибез татар теленнән. Һәм туган телебезне онытмыйбыз. Мәктәптә безнең әтиләр клубы эшли. Чөнки менә атаналар җыелышына күбрәк хатын-кызлар йөри бит инде. Шуны күреп инде без уйладык, ничек әтиләрне чакырырга мәктәпкә. Шуны менә туды инде менә шунда клуб, әтиләр клубы. Без монда төрле-төрле өлкәдән специалистларны чакырабыз. Ул табиблар да, ул имамнар да, ул укытучылар, профессорлар, психологлар, төрле-төрле яктагы юнәлешләрдән килгән безнең специалистлар. Әтиләргә бу эш бик тә ошый. Без монда өлкән сыйныфлардан шулай ук егетләребезне чакырабыз. Глобальләшү чорында туган телләр дип исемләнгән темага фикер алышканнан соң сәфәребезне Самара яр буенда дәвам иттек. Татар яшьләре көннәренең иң күңелле чарасы татар кызы һәм татар егете бәйгесе. Бу кичәдә сылу кызлар үзләренең иҗади һәм бер эштән дә күрәтмәләрен күрсәтте. Сезгә әйтәм, тергә телим. Татар кызы исемсез, мин өйгә китмим. Бәйгенең бер этабы буларак кызлардан матур итеп яулык бәйләү сорылды. Ә чын татар кызына хас барлык сыйфатларны Башкортстан Республикасыннан Кадрия Исламова җыйган ачыкланды. Әрдә сымапмады. Җырла дисәң җырлыйлар, бие дисәң идәннәренә сөйкетеп бийләр. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемдә ямлар, аңламыйсыз. Йөрәгемдә ямлар, икесе дә башкалар. Бердә бир балдыр, бир балдыр. Тудым мин. Авыл җирдә, Сарман буйларында, Александровка дигән авылында. Урыс мәктәбендә укып чыктым. Бәлки әнкәй белән өйрәтеп калдырдылар мине татар телендә. Агышлары сине мине сагышлары. Татар егете исеме Дагыстан Республикасында яшәүче милләттәшебез Рамилгә бирелде. Биш көн дәвамында татар яшьләре көннәрендә төрле юнәлешләр буенча мастер-класслар оештырыла. Ул да булса татар теле, татар тарихы, татар сәнгате, журналистика, СММ, бизнес нигезләре һәм башкалар һәм башкалар. Һәм бүген без журналистика юнәлешенә йөрүче егет-кызлар белән әлеге дәресләргә тиз генә йөгереп сораулар биреп чыгырбыз. Егет-кызлар, сез әзерме? Киттек? Микрофонны тапшырам. Вокал дәресләренә делегатларның иң күп өлеше йөрим. Легендар шәхестән Россия Федерациясының югары һөнәри белем бирү өлкәсендә мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасы халык артисты Миңлы Абыйгалиевтан дәрес алу үзе бер бәхет. Наш учитель посоветовал песню. Мы вчера с ним ее разучили. Сегодня уже мы ее спели.
әбірді татар сәнғаты дәрісләрі хаманы алып бара Татарстанның халық артисті Луар апа шақыржан. Луар апа, қайырлы күн. Дұслар, қайырлы күн. Луар апа, сіз ұстаз боларақ татар ешлер күндерінде неше ел қотнашасыз? Білесің мүш ақтыдан енді? 6-7 мекен енді нешіктір түгелгін әлі әйтмем де. Әмі енді менім тәжірибем де, енді танышларым да, яқын дұсларым да бек көп. Қысқасы енді бізінің ел бойынша, әр шәһәрді, әр түбәкті менім еш дұсларым бар, мен маңа бек шат. Хамаларға ең мүхімі нәрседір берірге үлгіребіз. Вақытыбыз бек аз бетінде. Мен аларға біраз қына қысқаша болса да театрымыздың ұзын тарихы тұрында әйтіп алам. Хәм шол 3-4 ұшырашуда қай вақыт біз бірінші театрдан да әзікілі көрсетті білгірген едік. Бейіл біз бетінде әр вақыт тіл тұрында сілешеміз, туған тіліне деп. Хәм мұны шушы делегатлар білен туған тілген мәтқия деген шығырны біргәләп үйренебіз. Ей сен тілім, айылы түнім, яқты күнім, әрімлерден әші болдан татлы тілім. Сені сақлап қалыр үшін көп мі білім керектігі? Әзірі әкіне білерен керек. Біз түгінде оның не дейкені? Әші бауыға, әмі де екінші шығы. Әбірді әсімім дәрәсләр бола. Ләйлә, нинди социаль чертәләр бизнеска ярдәм итәләр? Бу бизнеска карар инде әлбәттә, нинди бизнес булса, шул чертәләрне сөйләргә кирәк. Хәзерге вакытта кичкенә бизнес өчен Instagram туры килә. Альбина, көненә Instagram-га ничә пост урнаштырасың? Әлегә чаклым атнасына бер генә пост урнаштыра идем. Ә менә инде бу стаханәдә миңа аш ясадылар. Көненә бер пост кирәк икән, как минимум. Ә монда эшмәкәр булган яисә булырга теләүче яшьләр җыелган. Айнур, үзеңнең бизнес проект башлау куркытмадымы? Әйе, куркытты. Башта миңа эштән китергә кирәк иде, мин инде уйладым, ничек шулай эшләргә. Хәм безнең менә бизнес ашырга шулай хатыным белән инде шундый решение приняли. Бу мастер-класста кешеләрне нәрсәгә өйрәтәсез? Без бу мастер-класста кешеләргә үзебезнең тәҗрибәне бирәбез. Без инде менә монда бар эшмәкәрләр, алар 1-2 ел, 3 ел эшлиләр, алар үзенең, опытны, тәҗрибәне кешеләргә бирәләр. Сөйлиләр, без 3 тема турында сөйлибез. Ничек үзенең нишаны табырга, нәрсә эшләргә, аннан икенче тема шул инде упаковка, ничек үзе ничек менә матур булырга, нинди шрифтларны аларга, ничек логотипны эшләргә. Һәм инде 3-нче тема ул лиды генерация дип атала. Ул ничек клиентларны алырга, Instagram-да, контактта ничек рекламаларны җибәрергә һәм менә инде шулай акча эшләргә. 3 сәгатьтә татар телендә сөйләшергә өйрәнеп буламы? Остазның филология фәннәре кандидаты Николай Максимов булса, һичшиксез өйрәнеп була. Минем исемем Гөлназ. Я по татарски практически ничего не знала, языка не изучала никогда. И только здесь, на Днях татарской молодежи, стала заниматься, и теперь могу рассказать о себе хотя бы вкратце, но по-татарски. И мне очень интересно, и я теперь буду изучать язык дома. Биюге каянсыз илхам алас. Биюге мин илхам алам үзем бийген чакта. Беренчедән дә аннары миңа илһам килә төнне нигәдер миңа илһам килеп мин шулай уйлар килә биюның үзе бию килә шулай җыр тыңлаганда татар җыр тыңлаганда татар бию киләрен тыңлаганда Салават, син менә инде ничәнче ел татар яшьләре көннәренә киләсең, һәм мин икенче ел күзәтәм, син ни өчендер татар тарихына йөрисең. Сиңа башка остаханәләр ошамыймы әллә? Ну, карагыз, һәр предмет монда бирелгән, ул әлбәттә инде кызык, ләкин мия кызыграк тарих, история. Менә карагыз әле, мин бит Екатеринбург клубында татар телендә сөйләшү клубын алып барам. Һәм әлбәттә инде аны алып барыр өчен ниндидер мәгълүматны белергә кирәк. Һәм әлбәттә әйтәсем килә шуны, шундый мәгълүмат монда алынган. Мин аны белән файдалы итеп куллана алам өйгә кайтып. Һәм бәлки берәй уен янадан тур, бәлки яңа фикерләр, яңа идеялар
карарбыз. Татар яшьләре бүген Ульян шәһәренә килеп җитте. Ассаламу алейкум дигәбез, кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, алейкум сәлам. Сембер шәһәрендә татар яшьләре бөек революционер Владимир Ленин белән бәйле урыннардан йөрде. Ленин мемориалына экскурсия ясады, тарихка якынайды, Ульян шәһәрендә эшләп килүче татар мәдәни үзәгенең эшчәнлеге белән танышты. Халкым минем. Махсус татар яшьләре көннәренә Ульянда туып үскән, хәзерге вакытта Америка Кушма Штатларында яшәп, иҗат итүче Светлана Фердевся Олида кайткан. Ул үзенең иҗаты белән таныштырып, татар, рус, инглиз телендә шигырьләр тупланган беренче җыентыгын тәкъдир итте. Мин торам Канзас-Ситидә, ул штат Миссури, сердце Америки дип әйтәбез инде безнең город турында. И мы там продвигаем русскую культуру и татарскую культуру. И в прошлом году без күрсәттек татар костюмнарны да впервые в Канзас-Сити и татар йырында йырладык. Уленда безнең бик күп төрле конкурслар була. Сембер җыры, сембер карлыгачлары, татар кызы уздырыла. Мин бик бәхетле, чөнки мин шушы Ульян шәһәрендә туган. Шундый матур бинага, татар мәдәният үзәгенә йөрүемә бик шатмын. Менә аралашу, төрле җирләрдән килгән яшьләр, алар белән танышу бик бәхет үземә. Син үзеңә ошаган, җигетеңә салырга тиешсең. Гарәпкән атлап. Сез карап торун кемгә сала? Башладык. Татар яшьләре көннәрендә яшьләр кичке уен оештырды. Һәм йөзек салыш, Сәлим Сәлимә кебек уеннарны уйнап, рәхәтләнеп күңел ачты. Яшьләрне Улагыгә Свердлов һәм Иванов өлкәләре делегатлары чакырды. Татар яшьләре көннәре иң беренче чиратта татар яшьләрен үстерүгә юнәлгән проектларны тәкъдир итүдән гыйбарәт. Быел да делегатлар яңа проектларны сөендерде. Яшьләр фикер алышкан арада мин сезне Әстерхан өлкәсендә эшләп килүче Дуслык яшьләр оешмасы һәм аның вәкилләре белән таныштырырмын. Мы конкретно представляем молодежное направление татарского общества. Я являюсь руководителем, Тимур является моим заместителем. У нас в активе находится примерно 35 человек, и мы проводим мероприятия, такие как «Татар-Кызы». Сейчас будем проводить первый южный форум татарской молодежи. Также мы проводим детские школы «Лидер» совместно с молодежным центром «Идея», участвуем в ДТМах. И проводим много мероприятий совместно с агентством по делам молодежи Астраханской области. То есть мы всячески стараемся быть активными для того, чтобы в области наше общество было всегда на слуху, на виду. И сейчас очень сильно развиваемся в плане привлечения активистов, молодежи, новых мероприятий. Стараемся сделать как бы новый шаг, развиваться, стараться быть лучше каждый раз, каждый год. Мы активно участвуем в организации Сабантуя каждый год. В основном это детские площадки, развлекательные различные мероприятия на самом Сабантуе. Без Саратау Шахаренде, Татары Шаребрян Шлибис, Кюп Елинде, Кемен Ишунчи Елдан Башлаб, Хем Элиги Вокта, без Кюп Вокатна, Лабас Балар Баларга, Хем Баларга Уткардек Татар Лидер Мектабен, без Джидек Утас Баланы, Турлю Райан Нардан, Саратау Шахаренде Райан Нардан, Өч көнлік шондай мастер-класслар өткердік, хәм аларының лидерлікларын тапып, аларға көрсәттік, шынки хәр кішінің бар үз сәләтләрі, хәм аларға көрсәттіргә генә керек алар турында, хәм алар нишкәтергә өреш зарядившись энергияны алып, Сарыталдан, іштай, центрдан да, и үзелерінің ауларында шулы проектларыны уже үзелерінің классташларына, сыйныфларына сөйләп, үзләрендә аларны реализовывали уже. Это бик крутой проект. Без аны как раз Идел яшьләр үзәге белән бергәләшеп үткәрдек. Син мине музилен болгарым
қазаны, ғасырлар шыр аш. Татар яшьләре көннәре делегатлары Изге Болгар җиренә килеп төште. Бу үткәнгә кайту. Нишек һәм кайчан барлыкка килү безне белү. Ата бабаларыбыз эз калдырган урыннардан атлау. Үзебезнең милләтпәрвәр яшьләр белән аралашу миңа үзенә күрә бер ләззәт бирә дип әйтәсем килә. Һәм бу шулай ук дуслык күперен ныгытуга бер адым дип саныйм мин. Һәм бик четерекле хәзерге көндә четерекле тема күтәрелде. Татар телен саклап калу темасы яшьләр арасында. Һәм ни дип кенә әйтмик, ул барыбер иң беренче чиратта гаиләдән башларга тиеш дигән фикергә килдек без иң беренче чиратта. Гаиләдә татарча сөйләшсәк, без милләтебезне, гореф-гадәтләребезне һәм татар халкын саклап кала алачакбыз. Халкыбызның иң күркәм бәйрәме иң матур төсләрдә. Татар яшьләре көннәрендә сабан туе гөрли. Такие мероприятия тоже проходят сабантуй, но я очень-очень счастлива здесь быть, потому что это уже второй мой сабантуй после Краснодара. Мы также проводили наши сабантуй не только в Краснодаре городе, но и также еще выезжали в город Армавир. Здесь, конечно, потрясающая атмосфера, очень много молодых, талантливых, амбициозных людей. Ринат узган елгын әле син буйдақ болып келген еден татар яшьләре көннәренә. Бүген инде күрәм, син тормыш итәшең белән, шулай бит. Әйе, былтыр да тыйымда буйдақ болып келдем, бүген хатын алып келдем, икенче ел ала берсе. Өшәү килербез, балалар белән килербез. Татар яшьләре көннәре минем тормышымда зур үзгәрешләр кертте. Беренче инде ул танышлык әйме. Хәзер бөтен Россия буенча кая бармасам да дусларым бар. Һәм инде алдан ук Илюза белән танышкан идек. Монда беренче былтыр баргач, бик күңелле булгач, әйтәм, икенче елны синдә алып барасы килә дип, ниһаять тормышлар чын гашты. Илюза белән бергә рәхәтләнеп, ял итеп, танышып, рәхәтләнеп ял итәбез. Хәтта парлап уенда да катнаштыгыз, күреп тордык без. Әйе, мин махсус йыгылдым ул җиңсен дип, шуңа күрә әйбәт. Татар яшьлек делегациясе менә без мин представляю там татар яшьлек делегациясе. Вот, тоже шулай ук безнең ДТМ-га милләт хәзинәтләренә гел шундый делегация йөрибез. Тоже шулай ук Казанга, бүтән өлкәләргә, фестивальләргә, конкурсларга. Татар яшьләре көннәренең 4-нче көне дә тәмамланды. Алда безне Казан көтә. Биш көн ичендә булганнарны без ярты сәгатьлек тукталышыбызда күрсәтергә тырыштык. Татар яшьләре көннәренең соңгы, ягъни 5-нче көнендә иң актив делегатларны бүләкләделәр. Әтеп, татар яшьләре көннәре лидеры исеме Иванов өлкәсеннән Марат Юсуповка бирелде. Минем гаиләмә, әниемә, әтиемә, әбиемә бик зур рәхмәт. Алар мине эретләр татар телен. Хәзер дә сөйлиләр. Сеңгәт телне онытма. Һәм бик дөрес эшләр. Инде 28-нче татар яшьләре көннәре ул безнең тарихка әйләнде. Бүген без аны тәмамладык. Оештыру комитеты алдында булган максатларга ирешергә насип булды. Әлбәттә, эшитерекле якларда булды, ләкин без аны, аларны икенче елга әлбәттә шумартырбыз. Һәм инде иртәгәдән бирле 29-нче татар яшьләре көннәренә әзерләнә башлыйбыз, Алла бирсә. 28-нче татар яшьләре көннәре азагына якынлашты. Безнең тапшыруыбыз да тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар!
Бердем генә булып җиңәбез яшьләр, бердем генә булып.